Марсель Сәлимжанов исемендәге республика премиясенең яңа лауреатлары билгеле. Әлеге премия Россия Федерациясенең атказанган Татарстанның халык артисты Илдар Хайруллинга, драматург һәм режиссер Салават Юзеевка һәм Живой город заманча сәнгатькә ярдәм фонды директоры Инна Ярковага бирелде. Тантана Камал театрында узды. Шул ук театрда бу көннәрдә Сәфәр спектакленең премьерасы күрсәтелде. Пьеса авторы Альберт Шакиров, режиссеры Рамиль Гәрәев, сәнгать җитәкчесе Фәрит Бикшәнтәев. Ике туганның берсе документлар буенча үзен татар дип билгели, икенчесе башкорт булуын әйтә. Бу берсе Казанда, икенчесе Уфада яшәүче туганнар арасында зур низак чыгуга сәбәп була. Шунысы үзенчәлекле әсәр чын барлыктан алып язылган. Бер генә персонаж да уйлап чыгарылмаган. Лирик ирониягә, пародиягә корылган әсәр тамашачыга күп нәрсәне аңларга, геройлар белән бергә алар өчен борчылып, шик һәм ачылышлар белән тулы юлны үтәргә ярдәм итә. Туганнарны кан тарта, геннар якынайта, берләштерә. Спектакль ике туганның дәшми генә кочаклашып тәмамлануы да бик табигый.